Юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтә биргәндә уяулыкны югалтмаганда гына хәрәкәтләрне булдырмый калып була. Ел башыннан безнең җирлектә механик характердагы 80 ел транспорт хәрәкәте булган. Аларның 4-сендә кешеләр тән җәрәхәтләре алган, 2 үлем очрагы теркәлгән. Юл хәрәкәтләренең төп сәбәпчесе итеп машина йөртүчеләрнең тизлекне дөрес сайламаулары һәм иминлек кылышларын табып бирмәү. 4 очракта төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәте очрагы булды. Механик зыян белән 42 юл хәрәкәте теркәлде быел. Аларның күбесендә инде шул стоянкалардан чыкканда, парковка урыннарына чыкканда берле очраклары, перекресткта уступа итмәү. Юл хәрәкәте инспекторлары ел әйләнәсе юлларда төрле рейдлар, операциялар үткәреп килә. Кагыйдәгә салкын караучылар аеруча тоннель операциясе вакытында ачыклана. Исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләр дә аз түгел. Машина руле артына утыргансың икән, син аеруча сак булырга тиеш. Күп кенә шоферлар бу хакта оныта ахры. Светофорның кызыл утына чыгучы шоферларыбыз да аз түгел. Светофор утлары белән исәпләшмәгән шоферларга әйбе белән механик характердагы юл транспорт хәрәкәтләре дә теркәлеп тора. Светофорның кызыл утына чыккан өчен штраф барлыгын күпләр белеп бетерми. Беренче мәртәбә әлеге хокук бозу өчен 1000 сум штраф каралган. Безнең инде Мөслимгә светофор яңалык дип әйтсәк була. 2 ел эчендә безнең әле машина йөртүчеләрдә җәяүләргә юл бирмәү очраклары күп. Һәм дә шул ук вакытта инде җәяүләрнең дә машина светофорга гына карап, светофорны карамыйча, юл билгеләрен карамыйча юлдан бару очраклары бик күп. Зур тизлектә район урамнарыннан чабу тыела. Торак пункт эчендә машинада йөрү тизлеге сәгатенә 60 км артмаска тиеш. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.